Hayratna Яңа Гасыр телеканалында күрсәтелүче Мин тапшыруының эфирга чыга башлавына март айында 2 ел булып китте. Тапшыруның авторы һәм җитәкчесе Татарстанның атказанган артисты, телерадио алып баручы Гөлназ Сафарова шушы 2 ел эчендә 100дән артык тапшыру төшереп, дистәләгән хатын-кыз Иратның имиджын үзгәртә алды. Ул аларның өйләренә барды, тормышларын өйрәнде, алар белән шопингка барды, зур сәүдә үзәкләрендә киендерде, чәч прическа үзгәртү, макияж, бизәндерү. Бу эшне бер зур команда башкара. Һәр эшнең үз остасы һәм тапшыру белгечләре бүген бер урында җыелды. Мин тапшыруның ачык студиясендә. Исәнмесез, минем исемем Гөлназ Сафарова, сез мин тапшыруын карыйсыз. Хәзерге вакытта без Stockman универмагында һәм нәкъ менә әлеге универмагта бу атнада безнең ачык студия урнашачак. Ягъни безнең стилистлар кеше каршында эш башкарачак һәм шушы килгән тамашачылар арасыннан героиняларны сайлап алып, без экспресс үзгәрешләр ясаячакбыз. Әйдәгез киттек. Dostlar, әле кешеләр җыела барган арада без визажистыбыз Лилия Фәрхәтшина белән сезгә кичкенә мастер-класс үткәрергә булдык. Дөресрәге ул үткәрер. Минем мисалымда. Лилия Фәрхәтшина. Ул хатын-кыз һәм Ират косметикасында бик яхшы белә. Ул героиняларны җиңелчә итеп бизәндерү яклы, шулай ук тапшыруга килгән иратларның битләрен дә ул кремнар, маскалар тидереп рәткә китерә. Ә бүген без Лилия белән минем косметичкага анализ ясарбыз. Иртән 10 минут эчендә макияжны нинди косметика белән ясыйсың? Мин гомумән дөресен әйткәндә, визажистларсыз бизәнә алмыйм, син беләсең. Миңа гел визажистлар кирәк бүгендә. Мин барып бетерәм дә, күзне йомам да, мине бизиләр дә чыгаралар. Көндәлек тормышта мин бик минималь рәвештә бизәнәм. Ул минем менә шундый кушон. Бар минем әгәр дә моны тидермәсәм BB крем. Тагы да җиңелрәк. Тагы да җиңелрәк. Ул шундый менә әзгенә битне ялтыратып җибәрә. Туш. Мин визажистларга барсам да, бар тик үземнең тушым белән барам. Һәрвакыт, чөнки бу минемчә гигиена, ул бит инде барыбер күз, керфек, әйме. Һәм мин кешеләрнең тушы белән беркайчан да күземне буямыйм һәм сезгә дә буямас. Кашларны мин менә помадка белән эшлим, карандаш белән эшли алмыйм. Мин чөнки карандаш белән эшләгәндә инде каты, шундый сызык барлыкка килә һәм каш күзгә күренеп тора. Ә миңа кирәк әзгенә аны сызыклап җибәрергә. Менә тинтлар белән кашны буяу бик уңайлы һәм алар бик натураль һәм матур чыгалар. Буй белмәгән кеше дә буялар. Бик җиңел. Әгәр дә моны да буя алмасагыз, бар минем супер гель. Алласында кашларны өскә генә буяп куясың. Бик трендлы хәзер гель. Көндәлек тормышта мин җитәр дип уйлыйм. Чөнки менә көндә тизенә чыгып китәргә 5 минутта макияж ясап. Бигрәк тә быел, чөнки бу сезонда бит әле ул натуральлек, бөтенләй бер натураль. Өстенлек итә. Кашлар да натураль гына теге сызып ясалмаган, нитереп, тон да натураль, ирннәр дә, бөтенләй бер теннәрне дә хәзер көндәлек тормышта натураль оттенклар белән генә сызыклап китәбез. Дуслар, хәерле көн, исәнмесез, тагын күрәм килеп кушылганнар безгә кешеләр, сәлам. Мин тапшыруының ачык студиясе тирәли җыелучыларның максатлары төрле иде. Берәүләр күзәтеп торучы ролен генә үтәсә, икенчеләре шушында ук чәчләрен кистертергә, прическа ясатырга теләде. Мейкап артыннан килүчеләр дә бар иде. Һәм менә безнең бер кызыбыз монда инде килеп утырды. Аның исеме Гүзәл, ул Башкортстаннан. Һәм Гүзәлне хәзер Лилия Фәрхәтшина бизәндерәчәк. Махсус бәйрәмгә дип, гомумән көндәлек тормышка яраклы мейкап ясаячак, без нюд формасында. Гүзәл, нинди максат белән килдем? Гомумән кардинал рәвештә үзгәрәсем килә дипме? Тапшыруның ничек төшерелгәнен карыйсым килә дипме? Яисә бизәнеп карыйсы килепме? Бизәнеп карыйсым килеп тә, тапшыруны карарга да минем вообще бизәнеп караганым юк. Күз асты сызылган. Карандаш сөртәм күз астына, и всё. Алайса инде бизәндергән минемчә берәр укладка да ясарга кирәк булачак, чөнки чәче юылган, туры гына һәм менә мондый материалда, без инде материал дип атыйбыз чәчләрне һәм битләрне, безнең өчен бу материал. Мондый материалдан бик яхшы гына укладка килеп чыгачак. Тотынабыз, кызлар. Зилә килеп кушылган, Зилә кил монда. Безнең кичкенә Зиләбез, ул шуны күрәсезме, экраннан ул зуррак булып күренә, ләкин тормышта ул шундый кичкенә булуына карамастан һәм әле яшь булуына карамастан, ул бик оста эшли. Зилә, монда чәч кисмибез инде, монда чәч кисәргә кирәкми? Нәндер матур укладка ясыйсы килә бу. Гүзәл кыздан гүзәл ясыйсы килә. Зилә Фәрхетдинова, чәч хәвәс. Зилә япь-яшь булып күренүенә карамастан үз эшенең остасы. Ул инде 17 яшьтән бирле чәчләрне буйый һәм кисә, һәм чәчләр белән бәйле экспериментларда эшләргә ярата. Biz bir
xotin qizlar har birimiz unikal. Osha bilirga gina kerak o'zimiz. Durust kiyina bilirga gina kerak. Qiybat kiyim degan so'zda tugilaymi? Kishi motorgina, stilligina kiyina oladi. Bordik durust tuslarni soyli bilirga tegish masalan. Durust strижка bilan yeriga tegish. Durust aksessuarlarni deb qo'ysa bo'ldi. U eng birinchi bo'lib turashaq. U shunday artist, shunday yulduz bo'lashaq. O'zining o'lkasida. U tabib bo'lirgan mumkin, o'qituvchi bo'lirgan mumkin, ideyan juvuvchi bo'lirgan mumkin, lekin u o'zini kishi etib tuya, o'zining minligini ishona ham boshini yuqori ko'tarib yuradi. Bizning maqsadimiz shunday. Agarda biz maqsadimizga erisha olganmiz ekan, men bir necha so'zlarga da e'tibor etmayman. Biz xotin qizlarga motorlik olib kelishlar. Biz chin ko'nglimizdan tirishamiz, butun komanda bilan kunimizni o'tkazamiz, deymi? Shonkira, rahmat sizga da bugun bizning bilan birga bo'lishingiz uchun, kelishingiz uchun. Saat 11'de kelib bastınız, 12'de başlanacaq studiyaga, birinchi bo'ling deb. İsmingiz? Venera. Venera xanım keldi de aytdi. Meni bugun shashimni kesashak sizda. Venera xanım to'xtag'iz, hali kishilar yig'lalar, qoraymiz, saylab olamiz. Bu yaşa. Bu yaşa dedi, o'ylaymi? Men to'xtag'iz, qay Venera xanım? Kimgadir 90 yaş tulardı. Anime 90 yaş bo'ladi. Shunday zo'r shodli, ani esanso 90 yaş. Til veterani. Til veterani, şimdi qizi onun yanına motor bo'lib qaytmasqa deyishmi? Shunga keldi. Spesialni sizning program bik yaratan, bik bitinisida qarab boram. Men o'zim bik motor xatni notag'ida motor bo'lashim kelar. Молодец, mana shundaylarni aytadi. Men o'zim bik motor xatni ko'rasizmi? Mana ul ishdagi minlik. Mana ul ishdagi minlik. Shu vaqtdagidan xotin qiz yoqti bo'lib yurishik. Erim pускай любовниклар izlab yurmasin, любовницалар. Молодец. Iroqdan qarab turganda ko'rdim, menim tigi ko'zim yoshi olindi, uning boshina tigi kaska kiygan kibigaymi? Chunki u o'zi tigi tugarak yuzli. Lekin shashning kesilishi bulay durust deb angladim, lekin u bek ko'p munda. Ilnaz Qodirov, shesh havas. Ona biz ko'proq yoshlari 40 dan uzgan geroinyalarni topshiramiz. Ilnaz qizg'ild baklajon sheshlardan qutuluv usullarini yoqishi bilan ham bek tez ravishda qora shashli xotin qizni blondinkaga aylantira oladi. Ham kirasincha. Lekin bugun bizning oshiq studiyada shesh bo'yovlari yo'q. Shunga ko'ra bu sheshlarni kesuv ham ularga prichoska yasaw bilan shiklanirmiz. Возрастной deymiz biz, deymi? 45dan 50 yoshdan uzgan xotin qizlar sheshning strukturasin, kesilishini, formasini bek yoqishi bilan tuslar turi keladi. Nishik kerakmagan tusini yuvib tushirishga ham yasharishga, chunki shesh tusi bilan kishi yashara oladi. Ham biz buni shulay ekanligini o'zi bizning topshiruv geroinyalarimiz misolida har otni isbotlab kelamiz. Biz narsa ishlaymiz, geroinyalarimiz bizga kelgach, o'tirtamiz geroinya ham meni kengashmay o'tkazamiz. Narsa ishlaymiz. Ilnaz o'z fikrini aytadi, men o'zimning fikrimni aytaman. Anda Dilara o'zining fikrini aytadi. Zila aytadi, yo'q aytadi, bular bo'yamiz bizda. Biz hali azrakgina anda bahoslashib olirgada mumkinmiz. Lekin men o'z tilaganimni ishlatirga tirisham. Borib kelib bular ishlab qo'yaman men anda. Ilnaz meni shuning uchun sizga Ilnaz ketdin, harishimda men ketmayman. Chunki menda bek yaxshi vizualizatsiya. Men ko'z oldimga keltirib qara olaman. Mana bulay bo'ladi, tigilay bo'ladi, deymi? Ilnaz u mana shesh tuslari bo'yicha professional bo'laroq, uning shul tusni menga borliqqa keltiradi. Men aytam, Ilnaz bilan bunday tus kerak. Ular aytadi, yo'q, ayda Gulnaz bilan buni istab jiberamiz, u yaxshiroq bo'ladi. O'xshashlar o'sa boshlagach, u ko'rinmasga tegish deydimi? Shunga ko'ra men Ilnazni 50 yoshdan o'zgan xotin qizlarning shesh bilgishi bilan shulay bo'ladi, tatarchaga tarjima etsak. Oshiq studiya seriali yig'ilgan tomoshachi men topshiruv bilgishlarini o'zlarining so'rovlarida bera oldi. Kimga nishik kiyinirga, figurada ko'rinib turgan kimchiliklarni nishik ko'rsatmasga, bitgan nindi ton soylarga, sheshni nishik etib kestirirga yaramay, ham boshqa ko'p so'rovlarga bilgishlar javob berdi. Men topshiruvni o'z ko'zlari bilan ko'rishga kelgan tomoshachilarga bo'laklari bizda bor edi. Shu univermakda shopping yasar uchun sertifikatlar bo'lak etdik biz. Güzel o'zini ko'rmadi, ham mana bizning obraz hozir ko'p vaqt sarf etildi bunda. Bir yarım soat. Bir yarım soat ichida ekspress makiyaj deb aytamiz Lili Farhad shundan ham ekspress ukladka shesh yasaw Zila Farhaddinovadan. 35 yash go'zalga. Wow, imi? Wow. Kichkinagina yobiqqina xotin qizlar gul yashirab ko'rinalar.
Güzelni do'stlar biz sizga ko'rsatgan edik. Kelib o'tirgandan endi ekanligini xatirlaysizmi? Kelib o'tirgandan endi edi. Ham ekspress makiyaj, ekspress ukladka yasadik. Ketdik, güzelni kuzgi qorshini olib boramiz. Qolsiz. Kuzini yum. No nishik? Shebitimi? Mana bir qo'shini nima deb kulmaysiz, siz o'zingizni qoplaysiz. Mana bunday turib kuligiz. Vot, mana shulay. Sen bilasan, sen kulmaklar bilan kiyib qo'ysang, mana ha bluzkalar bilan kiyib qo'ysang, super bo'lashasan. Yo'qolib qoldim. So'zlarim bitdi. Yo'qolma. Men obraz bek o'xshay, birinchi tapqir bu. Shulay ishadilar qizlarga, uzr rahmat. Stilistlarga, прическалар вообще идеально. Sizga rahmat. Hozir qo'ytamda shulay. Qo'ytamda yo'qam deb kulaysiz. Ertaga tiklib o'tiraman. Bitingiz shulay. Ikkinchi turli his etasiz o'zingizni. Endi ukladka bilan, nima? Әлі бunda bir motor kulmakda kiyib qo'ysangiz, hozir shunday yozg'i, bir endi oshiq tusli, super romantik obraz borliq. Hozir iptashinning kisasini qish tushayin. Iptashingizni topig'izda oldirtdingiz bir kulmak. Biz Güzelga haligi univermakdan bo'lak deb sertifikat topshiramiz. Mana Güzel tashqi qiyofatini olishtirgach, azrakkina shashlarini o'zgartirib jibergach, bezangach, motor kulmakda kiyasi kelib ketadi, mendir oshiq tuslar, shunday yozg'i. Shunga rahim etingiz, borig'iz, soylagingiz, alingiz sizga yordam etib bu ishda. Rahmat zo'r etib. Uzatamiz Güzelga, uzatamiz. Rahmat. Tag'in bir giroinini chaqirishga hozirmiz. Giroyini degach, bizning bolalar qo'l ko'taradilar. Yarimni, ol enisi, shimni bolaqay, qora qizlar ikkisi ita kirdilar. No men bunda yo'q deb aytaman. Ikki bola enisi ita kirdi. Mana shu yaratalar, o'tirig'iz. Anigizni motor deb ko'rgatilasiz, deymi? Mana bizning Diana ismli qizni soylab oldik biz tomoshachilar orasidan. Dirisirak biz soylab olirga da ulgurmadik. Mana keligizlar molaylar. Molayları etib chiqardilar. Mana bizning Ani deb. Ismlaringiz kim sizning? Tanishtiraylik. Yakov ham? Yaroslav. Yakov ham Yaroslav, subhanallah. Ham to'rtcha so'zlashlarimi? Yakov. Sizlarni Anining turini Ani deb ko'rga tilaysiz senani? Motor, motormi? Ani deb прическа tilaysiz senani? Aybat прическа. Motor deb ko'rga tilayman. Bunda bütün narsa anlaşılır. Rahmet Yakov, qarab turig'iz, ya'ni qizni ichiga o'zgartirdi bizni. Diana shokda hozir, chunki kesirlar deb o'ylamagan, tizimli ukladka kasarlar deb o'ylagan, qo'rqmagiz, ya'ni siz videolarga deb keldingiz. Dursini aytganda menga bu cholka o'xshamaydi. Menga bu cholka o'xshamaydi. Agarda bu cholka uning ishlari bulay turib nazigayib turmasa, agarda uzunroq bo'lsa, u effektni ko'rinar edi. Trend bo'lar ishlar, zo'rroq etib tursa. Lekin bu bunday azrakkina yulqingan cholkani xatirlata, kimi borgan kabigimi? Ham bulay turib kesalar 1900-sinflarda o'qiganda. Men sizga bora cholka, lekin uni ustirigiz biroz. Yeysa olib otdingiz. Mana bularda qarag'iz nechik motor ko'rasizmi? Kishi o'zini cholka bilan iyalasha, ham o'zini ko'z oldiga keltirmay boshlaydi. Lekin olsak, butunlay ikkinchi turli yoqdi, yuzi ochilib ketadi. Ko'zlari ko'rina boshladi. Diana qo'shana bilan yurisiz cholka bilan? 4 yil. 4 yil. Bu bek ko'p. 4 yil bir прическа bilan yeriga yaramay. Yesa klassika bilan anglashiladi. Masalan, qaraymiz, yangiliklar olib boruvchi Ekaterina Andreyeva, G'umr bo'yi bir прическа bilan mana uni bo'lay aytgan. No klassika, ondan to'yib bo'lmay. Lekin прическа bilan cholka bilan 4 yil yuru ko'proq. Shiqqani oxirida qilgan. Dilara hozir maxsus ravishda kontrastni ko'rsatish uchun bitning o'ng yog'in bizi, so'l yog'in bezandirmay. Biz kurashak bizning bir ayirma, ondan so'ng endi qo'rqmay zo'ya qo'yib ketmaysiz.
Hozir прическаны tamamlaydi yerga bular, so'nggi shtrixlar, yuzlar ochilib ketdi, Venera. Hozir biz sizga tag'in yengilcha make-up yasaymiz-da, siz yubileyga hozir. Mendan ketasiz yubileyga. Алсу Галиуллина тыштан бик тыныч кына, ялчан гына кыз булып тоелса да, ул өлгөр. Өлгөр һәм үз эшенең остасы. Ул күбрәк тыныч, күзгә бәрелми торган итеп бизәндерергә ярата. Әйдәгез аның эшенә күз салабыз. Benim героиням әзер. Венера апага без экспресс макияж ясадык. Макияжны 15 минут эчендә. Венера апаның алдагы күргәнегезчә кашлары бик юк иде. Без анарга теннәр ярдәмендә кашлар ясадык. Һәм көндәлек тормышта ул гелдә алтышта помада сөртеп йөргән Венера апа. Анарга ул бик килешми. Ул миннән киңәш сорады, ниндирәк миңа помада иннек килешә дип. Венера апага күбрәк шундый крем төсле иннекләр күбрәк килешә. Ничек сезгә? Карагыз камерага. Сезне хәзер күрсәтербез безгә монда кресло утыргандагы фотогызны. Без изегезгә төшерәбез. Бу безнең ачык студия, шуңа күрә монда безнең экспресс макияж, экспресс үзгәрешләр бара. Менә монда студиядә әлеге универвагта барлык эшләрне башкарабыз. Һәм көзгене алып киләм. Һәм борылмагыз, ярыймы? Тукта. Алсу, сен минем челканы җимермәдеңме? Челка әйбәт. Гөлназ Каригали күзәтигәне. Ну, әйбәт. Бу безнең Венера ханым, безнең тапшыруда булган героиня без Нәкия ханым ашап киткән. Нәкъ шул, Әгәр аның шәшенә монда каралсак та, төпләрен. Әйе. Тагын да эффектлырак булыр. Без монда буяусыз. Шункыр әйдәгез, әкрен генә борылабыз, аха. Ну? Юбилейга образ әзерме? Миннән дә матур кеше юк. Бик матур. Сезгә чыннан да йөзегезне ачып йөрергә кирәк. Теге кастрюль кигән кебек, каплап йөрергә түгел. Ася нигәдер менә каска кигән кебек иде ул. Яшәреп киттеме, яме? Яшәреп. Юк, муен ачылып киткән беренчедән, күрәсезме? Муен ачылып киткән, озынаеп киткән. Ха киендерәбез. Без сезгә тулы образда ясап күрсәтәбез бүген. Лениса Черскова образлар әсерләгән. Шуңа күрә рәхим итегез, ул сезне Бик матур, молодец. примерочный да көтә. Игелән күрегез. И сезгә. Менә без бүген кардинал рәвештә үзгәртеп дип тә әйтә алмыйм, шәшен кистек. Монда ачык студиядә Венера ханымның һәм киендердек, һәм менә шушы мейкап ясадык, һәм шушы 3 ай бер нәтиҗәсендә ул гомумән икенче кешегә әйләнде. Ышанмыйсызмы? Хәзер без моны шулай килгән, исбатлыйбыз. Үзегезгә ничек күзгегенә күрдегез бит, үзегезгә ничек Венера? Бик матур. Линиза, Матур. әйе, шундый стиль. Сезнең йөришегез үзгәрде бит. Сез күрәсезме? Булай барасыз сез. Сезгә бүген Линиза күрсәтте, нинди төсләр сайлыйсың, димме? Әйе. Шуны калырга димәгән бит, димме? Шушындый охшаш әйберләрне алып, компоновать итеп, бергә кушып, сез менә шундый образлар булдыра аласыз. Бик зур рәхмәт. Ну, ничек сезгә? Супер. Әле монда кайберәүләр күрмәде, нинди иде ул башта, Менә карагыз сумкага. Менә монда тотыгыз. Ул менә булай сумканы тотса, уже бик стильле түгел. Менә сумканы тотуда ничек тотуда мөһим. Бик нык важно ничек ул сумканы тота. Һәм шунда ук без оправа киябез. Бик уңайлы һәм стильле, шундый язгы образ. Заманча, матур, стильле хатын. Менә кием кешене үзгәртми дибез, ничек үзгәртә. Һәм исегездә калдырыгыз, кыйбатлы кием генә үзгәртә дип уйламагыз. Дөрес төс сайласаң, дөрес форма сайласаң, тегүчегә барып та тектиреп киеп була. Иң мөһиме менә бу балансны белергә һәм менә бу чиракта минусларыңны белергә, плюсларыңны белергә, минусларны каплый белергә. Алкагыз үзегезнекеме? Әйе. Шуны туры килеп тора. Ул уже образда күрдегезме? Әйе. Мин тапшыру командасында шулай 3 визажист кыз эшли. Диләрә Җамалетдинова. Мин тапшыруның төп визажисты. Диләрәнең үз салоны бар. Ул прическалар ясый һәм бизәндерә дә.
Диананы безендіріп бітірдік енді. Дианаға шындай кешке яқты макияж ясадық, çünkü аның уллары шулай етіп сұрадылар. Аның күзлерін зұрайтып ясадық, һәм қашлары аның асқа қараған еді. Шуңа көрі аның шындай күз қарашы мұңсу еді. Алай етіп болмасын дейіп, мен аларыны юғары етіп тарадым, һәм қарандаш ярдәмінде аларыны біраз көтәрттім. Һәм консилер ярдәмінде яғын яқтыртып, ол тағында аның көз қарашлары зорайып, матурайып яқтырып кетті. Мен тапшыруның ашық студиясы өз ішін дәуам еті. Қамына біздің Диананы өзгерттік. Мұнда чолкысын алып баттық. Дилера шынды қараш ясаған, шынды кірпіклерімі. Мен өзім мақтамын, мен қар вақытны қырыйдан фикір іштірге яратам. Міне біздің тамашашылар, оларының фикірін дейдек солардан сұрайық. Анансың Диана, сені күзгіден көрсетір біздің өзіме. Бөлісік зәл фикірлеріңіз біле нешік сізге? Сіз баштан тұрдыңыз, мен тапшының башынан берлі қарадыңыз. Радикально, что человек был до, после женственно, красиво, стильно. Муж не узнает дома. Күз қарашлары икенші түрлі, анарсын маңға яшылды. Битлер вообще совсем по-другому стали. Бүгін қырыдан ғана, әкірен ғана күз салайым деп келген едім. Мұнда героиня болып отырмын деп совершенно қиялламадым. Рахмет сізге, мені сайлап алғаныңыз үшін. Оларыңызға рахмет. Олар түртіп шығарды. Әнені деп, міне әненелерін шеке оратты. Оларға рахмет. Сіздің командаға бик зор рахмет. Я в восторге. Бұл кардинал өзгеріш түгіл, достар. Біз мұнда шешлеріні бұямын, біз әзгіне кестік, укладка ясадық, безендірдік, қамына шындай эффект келіп шықты. Бұрылабыз. Боже мой, үлем. Боже мой, үлем. Шәп ме? Бик матур. Сен шешін сөзін өзгерттірге дәк керек ме? Бик натураль, табиғи төс. Рахмет. Киіндіреміз ме? Әйдегіз. Әйдегіз. Гулет, безенген, еткен әйді кейінет. Әйдегіз кетті кейінерге. Мұнда бүгін біздің сабантуй, ашық студия, бүтін кіші нәрседе болса ішлі, киіндіреміз, кисеміз, безендіреміз. Хәм мұндай ашық студия форматында ішлеу қызық. Көресің, көп мұхатын қызға біз мастер-класс береміз, стилисті бұл стиледі, визажы стилей. Хәм біздің тағын бір образ әзір. Ленис әзір ме? Әзір. Болды ма сіз? Болды. Қарайбыз ма? Қарайбыз. Көрсетеміз. Вау! Шындай назлы. Ретро-дива. Ретро-дива е. Рахмет сізге. Шындай Рахмет. тәмні һәм элегантный образ болды. Мұның біле қойдыр киноға жіберәсі келесіне. Свидание. Ғалескар Камал театрына жіберәсі келейміз. Свиданияға. Романтик әләнінде. Екінші киімді өзің екінші тұясың, өбет? Екінші. Джинсы кисәң бір түрлі сөйлешесің, мұндай язғы күлмәк кисәң, ғыммен екінші түрліге әйләләсің. Леди. Шөкірі леди кебі келесі де келеймі. Егітлер, қызлар, қаршы алығыз міне біздің Диана. Элегант, шынды. Лениза. Мұнда біз сумканы олыштыра алабыз, бәлекегіне бола ала. Һәм шулай ук һәр күнге мұндай сумка бола. Менә мұнда қарағанда күлмәк бик женственный форма белән. Шуңа күрә аның назлыгын һәм матурлыгын шундай подчеркивать гына итә. Бу атнада мин тапшыруы ашык студияда төшерелде. Бер көн эчендә без экспресс рәвештә 10нан артык хатын-кызны үзгәртте. Бүтән кеше алдында чәчләрен кистек, укладкалар ясадык, бизәндердек һәм киендердек. Бу шау-шу тудырган ашык студия. Студияга килгән һәр хатын-кызның үзгәрешен күрсәтербез. Алдагы атналарда ашык студияның икенче өлешен күрә алачаксыз. Бу мин тапшыру Яңа гасыр телеканалында. Мин Гөлназ Сәфәрова белән. Көрәсіңі? Бүгінге героиняларымыз тәмам. Мұндай ашық студия экспериментін әлі тағын қабатларға керек болыр. Мен ашады, сізге ашады ма? Сіз мен тапшыруын қарадыңыз. Мен Гүлназ Сәфәрова білән келесі атнаға қадыр.